башны бутап болмай. Ел бойы бу телеканалда кемнең клиплары еш күрсәтелгән дә, кемнең җыры күбрәк соралган. TMTV каналының махсус бүләге номинациясе җиңүчесе инде сәхнәдә. Эльвина, дуслар, каршы алабыз һәм котлыйбыз. Түзә икән йөрәк, түзә икән, моңзарына олы сагышына, тапкач кына югалтқанына да, ялгышларга торган язмышына. Түзә йөрәк, түзә мин эшләсен соң, улы яшнәсен, тізгінләрім шартылап үзілгәндә, йөрәк дәшә миңа, дәшмәсен. Түзә икән йөрәк, түзә икән, абынырға җиткән шакларыңда, серләреңне җилләр таратканда, син барыбер аны яратканда. Түзә йөрәк, түзә мин эшләсен соң, ул бит белә үзенең бер яшнәсен, тізгінләрім шартылап үзілгәндә, йөрәк дәшә миңа, дәшмәсен. Тізгінләрім шартылап үзілгәндә, йөрәк дәшә миңа, дәшмәсен. Түзә йөрәк, түзә мин эшләсен соң, ул бит белә үзенең бер яшнәсен, тізгінләрім шартылап үзілгәндә, йөрәк дәшә миңа, дәшмәсен. Түзә йөрәк, түзә мин эшләсен соң, ул бит белә үзенең бер яшнәсен, тізгінләрім шартылап үзілгәндә, йөрәк дәшә миңа, дәшмәсен. Татар җыры сәхнәсендә көчле тавыш һәм аяктан егарлык гүзәллек иясе Эльвина. TMTV каналының махсус бүләге номинациясе җиңүчесе Эльвинага алтын барсыны һәм татар җыры дипломы тапшырыла. Һәм әлбәттә искиткеч чәчәкләр. Ярты чәчәк кибетеннән алып чыкканнар бугай менә. Безнең алкышлар